Сезнең каршыгызда менә шушы татар газеталарын тотып утырам икән, димәк, бу газеталар бар һәм яңа саннары чыккан. Юаннар көзгесендә шул яңа саннарының калынраклары, атнага бер чыга торганнары турында сөйлибез. Ватаным Татарстан газетасында алай милләт турында кискен мәкаләләр булмаса да, һаман да кызыклы фактлар бар. Мәсәлән, Тукай юлы буйлап Валерий килә дигән язмада bir Валерий Казаков исемле урыс егетенең Тукай яшәгән урыннардан җәяүләп баруы, төннәрен авыл читендәге берәр агач төпләрендә чокырларда йоклавы, шуны сәфәр итүе турында шундый кызыклы язма бар һәм кызыклы шәхес бар. Димәк, кешеләрнең төрле булуы һәм татар мәдәниятенә, татар әдәбиятенә дә зур кызыксыну белән караулары мөмкин һәм андый үрнәк бәлки татарларга да бик файдалыбыдыр. Шул ук санда вакытыннан алда туган язучы дип Нурихан Фәттах турында аның тормыш иптәше Руфина ханым җаваплар бирә журналист Гөлинә Гыймадованың сорауларына. Анда нәрсә турында әйтә ул? Зур халык язучысы Нурихан Фәттах беренчеләрдән булып тарихи романнар язды. Аны халык ярата, әле дә ярата. Ләкин кем белә тагы Нурихан Фәттахның яңа буыннан 20 ел буе китабы чыкмый торган икән. Һәм менә быел аның сызгыра торган уклар дигән романының русчада чыккан. Һәм 90 яшь тулыр иде шушы көннәрдә, октябрь аенда 90 Нурихан Фәттахка Руфина ханым менә шул турда сөйли һәм аның истәлеген мәңгеләштерү турында да әйтә. Карагыз, Нурихан Фәттах урамы бар бит. Аның артыннан күпме йөргән икән Руфина ханым. Ваш писатель дип кенә әйтәләр икән, килгәндә белмиләр кем язучысы ул как будто әйтерсең, ул Руфина Фәттахованың язучысы, ул аңа кирәк. Салават күпере дигән микрорайонда бер урам кушканнар, кичкенә генә урамга инде Нурихан Фәттах исемен читтә, шунда ук юлыңга әйтеп кителә Исхакыйга да кичкенә генә бер бишмактагы урам. Нурихан Фәттахның исемен аның туган авылына, Башкортстандагы якташларының балалары укый торган җиргә кушарга тәкъдим булган, кергәннәр, укытучылар риза, мәктәп директоры риза, ләкин хакимиятләр әлбәттә әле Нурихан Фәттахов исемендәге туган мәктәбе турында андый тәкъдим дә кабул ителмәгән, андый фикер дә юк. Ягъни зур шәхесләрнең, халык язучыларының истәлеген һәм аларның иҗатларын пропагандалау чамалы. Безнең газетны баштарак күтәрәм ни өчен? Соңгы көннәрдә Хәтер көне турында күп язмалар, репортажлар булды. Татар язучыларына һәм мәдәният хезмәтләренә мөрәҗәгать иткән бөтен татар иҗтимагый үзәге. Анда бик кискен итеп халыкларның милли үзән үсүе бүгенге хакимиятның сәясәтенә туры килми дип әйтелә. Татар халкы һәм Русиянең башка төп халыклары, аларның мәдәнияте, телләре упкын алдында тора дип әйтелә. Хакимиятның метрополияга яраклашу сәясәте, аларның кәнәфиләрен, байлыкларын югалтудан куркуы татар халкын һәм аның дәүләтчелеген инкиразга китерде дип әйтелә. Ягъни монда индиләр иҗтимагый үзәк вәкилләре әдәбият әдипләрендә бу эштә катнашырга һәм Казанның алынуы аның хәзерге яшәешкә тәэсир итәргә булдыра алыр иде хәзерге вакыттагы үзебезнең замандашларыбыз, милләттәшләребез дигән дә фикер үткәрелә. Шул ук газетта Хәтер көненә дәүләтнең карашын үзгәртер идем дигән Дамир Исхаков белән әңгәмә бар. Шуннан да Хәтер көненә дәүләт әлбәттә сокланып, ниндидер зурлап, патриотик бәйрәм дип кабул итми, ләкин халыкның хәтерендә бар ул. Рәсми газетлар әлбәттә бу турыда сүлпәнрәк, салкынрак яза. Безнең газет чын күңелдән шулай кызыксынып язган Хәтер көне турында. Мәдәни җомганың бу санында шул ук Сөембикә операсы турында Миләүшә Галиулланың Ханбикәне кабат югалтык дигән мәкаләсе белән билгеләп үтелә. Анда Сөембикә Ханбикәнең дөньяви якларын күрсәтеп, аның шундый мәхәббәт, бөек шәхес түгел, ниндидер хатын-кыз иткәнен генә күрсәтүгә акцент ясала. Бу язмада бу турыда әйтелгән иде әлбәттә инде. Фәүзия Бәйрәмова тәнкыйтьли кайбер мәдәният безнең дин хезмәткәрләрен милләтчеләр поптан ярдәм сорый. Хәтер көн үткәргәндә татар милләтчеләре патриархка һәм попларга мөрәҗәгать итәләр. Әйдәгез бергә искә алыйк корбаннарны дип әйтәләр. Шуңа күрә ул әлбәттә бу көлке түгел, аяныч, ләкин бу факт та бар. Мәдәни җомгада шулай ук тарих турында да язма бар. Татардагы күтәрелеш чоры 18 гасырның ахырыннан 19 гасырда, 19 гасырның
ахырында һәм 20 гасырның башында татар күтәрелгән дип әйтелә. Гамир Гарифуллинның язмасында шушы чорда нинди фактлар булган дип әйтелә. Шәһри Казан газетасында бу юлы кайнар андый шәшрәп торган милләткә туры караган мәкаләләр күп дип әйтмәс идем, ләкин Казанда яшәүче татарларга һәм Татарстан татарларына кызыклы оператив мәгълүматлар бар. Игътибар итәр идем, Роберт Миннуллинның, Татарстан халык шагыйренең бер фикеренә монда бирелгән ул. Милләттәшләребезнең кайберләре туган телне өйрәнүгә, балаларын татар сыйныфларына, мәктәпләренә бирүгә сүлпәнрәк каравын ул бераз аклаган кебек. Әгәр дә барлык фәннәрдә татарча укытылса, вузларда да туган телне өйрәнергә мөмкинлек тудырылган булса, әти-әниләрне балаларыгызны нигә өйрәтмисез дип әйтергә туры килер иде. Мин рәнҗер идем, ләкин рәнҗемим, чөнки әти-әниләр алар беләләр, барыбер кирәк булмаячак, югары мәктәп булмагач дигән тынычландырумы бу, киресенчә борчылып аклаумы бу. Шундый фикер әйтелә монда. Чынлыкта исә әлбәттә объектив сәбәпләрнең җайсыз булуына карамастан Роберт әфәнденең бу фикере белән ризалашып, ваз кичәргә, милләтеңнән, телеңнән баш тартырга дигән сүз түгел әлбәттә. Хәер, бу турыда һәркем үз фикерен йөртә ала, әйтә ала, халык шагыйре белән дә бәхәскә керергә мөмкин. Хәтер көне булгач, чыннан да яралы күңел, аяныч фикерләр күзгә ныграк ташланыр, чыннан да кәефтә шундыйрак да күрәсең, чөнки дәүләтчелегебезне югалту, милләттәшләребезне уятып, туган телгә, тарихка игътибарлырак булуга өндәргә тиештер инде. Бу өндәлү чыннан да бар. Татарстан яшьләр газетасы бар ул. Әлбәттә, ул өлкәнрәк кешеләр өчен төплерәк язмалар бар, аларның да файдасы бар. Бәлки өлкәнрәк абзыйлар, апалар бу мәкаләләрне укып яшьләргә аңлатырлар, тәрбияләрләр. Җимерелү дигән мәкаләне Арча районының Яңа Кенәр авылында яшәүче Фәрит Вафин язган. Ул үзебез Татарстаннан сайлап куйган депутатларыбыз татар телен яклап берәр кәлимә сүз әйтмәүләрендә күрдек дип әйтәлә. Барлы-юклы митингларга бармак белән санаулы гына кешеләр җыелганында искә ала. Татар халкына үз ана теле кирәк түгеллеген күрдек дип әйтә Фәрит Вафин. Бу милләтнең фаҗигасе, аны бетүгә баруы. Өченчедән, матбугат чаралары әлеге темадан читтә калырга тырыштылар. Кискен фикерләр ишетелми, димәк, аларга телләшмәскә дигән күрсәтмә бирелгән дип әйтә автор. Бары бер кеше, Солнце дигән мәктәпнең директоры Павел Шмаков кына прокуратураның законсыз карары белән килешмичә уку елы уртасында татар теле сәгатьләрен кыскартмады. Аны шуның өчен судтан судка йөрттеләр, әмма эшеннән ала алмадылар дип яза Фәрит Вафин. Әйтергә кирәк, шушы көннәрдә Павел Шмаков татар телен укытуны дәвам иттерүне таләп итеп, инде югары судка Мәскәүгә барды һәм хәзергә тагы анда оттырса да, барыбер ул ел уртасында татар телен укытуны туктатуга каршы һәм Татарстан Республикасының дәүләт теле буларак татар телен өйрәнү мөмкинлеген даулап йөри торган директор бар. Килеп чыга. Әни өчен без әле татарларны тынычландырырга, сынган кәеф белән яшәтергә тиеш. Кайчан бу Павел Шмаков бирешми. Шуңа күрә менә бу язмаларның күбесендә нинди бәләләр барлыгы, кемнәр гаеплелеге әйтелә. Анда дәүләт тә бар, иҗтимагый оешмалар да бар, депутатлар да бар. Укытучыларны әлбәттә якларга кирәк, ансы бар, ләкин кем гаепле икәнлеген генә әйтү мәсьәләне хәл итми. Инде хәзер нәрсә эшләргә дигән классик сорау туа. Мөгаен татар милләтенең стратегиясен эзләү җәмәгатьчелектә шуның өчен кирәктер дә. Нәрсә эшләргә соң? Ни өчен без үзебезнең стратегиябезне бергәләшеп, берләшеп таба алмыйбыз? Ни өчен без аны бөтен милләттәшләребезгә аңлата алмыйбыз? Һәм безнең белән бергә эшләгән рәсми оешмаларга да үзебезнең теләк, ниятләребезне, таләпләребезне җиткерә алмыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез уйлашыйк әле. Нәрсә эшләргә? Хәзергә сау булыгыз.